Казанда яшәүчеләр күп катлы йорт түбәләрендәге кордан һәм боз сөңгеләреннән зорлана. Коммуналь хезмәтләр күрсәтүче оешмалар корны җыештыру өчен эшчеләр җитешмәвен белдерә. Тикшерүчеләр штрафлар салу белән куркыта. Теманың дәвамы киләсе репортажда. Бу йорттагы берәр метрга сузылган боз сөңгеләре үзе баручыларында үркетә. Мы сейчас обходили, потому что опасненько, мало ли, если все это упадет. Ладно, мы-то можем отскочить, а с коляской тяжелее это сделать. Мөштәри урамындагы йорт түбәсе буена куркыныч гирляндалар асылынып тора. Кайбер урыннарда алар хәтта өске каттагы тәрәзәләрне дә каплый. Астан йөреп үтүе куркыныч. Һава температурасының төшүе сәбәпле йорт түбәләрендә бозлар барлыкка килде. Мондый куркыныч гирляндаларны хәзер бөтен шәһәрдә күрергә мөмкин. Түбәләрдән автомобильләр парковкадагы машиналар өстенә кар төшү очраклары да бар. Шуңа күрә парковка урынын сайлаганда аеруча игътибарлы булырга кирәк. Казандагы менә бу ишек алдында боз сөңгеләре балконнарны каплаган. Крыша была убрана только вот с той стороны, со стороны подъездов. Со стороны двора вот эти сосульки не убираются. То есть у нас была неприятная история несколько лет назад, когда сосулька грохнулась на балкон. Ну, в частности, мой балкон пострадал. Йорт түбәләрендәге карны махсус өйрәтелгән кешеләр җыештыра. Альпинистларның графигы киеренке. Бер бригада гына да көнгә 10 йорт түбәсен җыештыра. Гаризалар берничә тапкырга күбрәк. Здесь сбивай! Давай, давай! Если двух-трех... 2-3 катлы йорт түбәләреннән карны җыештыру җиңелрәк, 5 катлы йортларда эш авыррак, җыештыручылар арый. Минем бригадада 25 кеше бар. Без аларны 4-5 бригадага бөләбез. Бик кирен кешеләр. Түбәдән карны төшереп өлгермәгән йорт тирәләрен кызыл тасма белән әйләндереп алалар. Таләпләр шундый, тик бар җирдә дә моны контрольдә тотмыйлар. Йорт янына ук парковкага машиналарын калдыручылар да байтак. Шуңа бу эш тоткарлана. Әгәр балкон өстеннән боз сөңгеләре асылынып торса, аны фатир хуҗалары җыештырырга тиеш. Моны рейд вакытында административ-техник инспекция күзәтә. В текущем году составлено и направлено в административ. Быел кышын Казанда 88 йорт түбәсен кардан вакытында җыештырмаган өчен административ хокук бозулар турында беркетмәләр төзелде. Шикаятлар белән торак коммуналь хуҗалыгы комитетына да мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Кар җыештырылмаса, юридик затлар өчен 500 сумга кадәр, вазифаи затлар өчен 30 мең сумга кадәр штраф салына. Алия Галиуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.